Исматуллдың тауышын ишетеп торабыз. Ул бит инде кыба авыруының шундай ардаклы шәхестәрнең береһе. Һәм әлбиттә, кыба авыруы безнең берничә районды берләштерә. Ул Иглин районы гына түгел, ул безнең Туймазы районы, ул безнең Бүздәк районы һәм менә улар бөтәһе делегаттар монда һәм был уже 12-нче Рулдар куры дип әйтәйек. Һәм без быел тарихи елында, башкорт тарихи елында шундай матур саралар үткәреп, һәрбер районда күреп торабыз, ничек көтүп алалар урыннарда ошо йыйындарды. Һәм әлбиттә был зур хәрәкәткә әйләнергә тиеш, чөнки һәрбер ошондай очрашуларда без гаиләбез ыру башын булмаган сакта һәм уларга ниндидер юнәлештәр күрһәтеп барабыз. Һәм менә башкорт халыкара диктант язган көндә без ошо ырулар башын йыйып алдык Өфө каласында һәм уларның бөтен сорауларына җавап бирдек. Чөнки әлбиттә һәрбер хәрәкәт ул таянырга тиеш ниндидер оешмага һәм ошо оешма формалаштырырга, уның юридик статусы булырга тиеш безнеңсә, һәм юридик статус булса, ул инде ниндидер гранттарда катнашып артабан ошо эштә алып бара ала.